Özünde kalan Kremlin'e selamlayız. Milli Medeniyetler hem Uruf Adetler yılı tağın 2 günden medeniyet hizmetkarları günü şuşu datıga turu kitirip Kreml'de tontanalı şara icad bilen ürülüp bargan hizmetlerin beyeliler. Культура является одной из важнейших основ общества, служит для укрепления нашей сплоченности, сохранения межнационального мира, согласия, вносит уникальный вклад в воспитание молодого поколения. Самое разгадочное слово «Помшла». Medeniyetni hem sənğətni üstürüge zor ölüş kürtüler için Tataristan Respublikasının Fidakar Hizmet için medali bilen bulaklandılar. Halk hünerçiligi sənğətin üstürüge zor ölüş kürtken Ravşaniye Sevbanova bugün Fidakar hizmeti için medalini aldı. Şuşu tarmakta ol 30 yıl. Şunun üçün texnikumni jitekli tradisiyalarını tırgızıwanın başlangıçında alıp barla. Tatar halkında бар битинде әйтем, һөнәрле үлмәс, һөнәрсез көн күрмәс ди. Шуның өчен безнең әле алда максатларыбыз зур. Без әле эшләргә һәрбер кешегә белем, сәнгатен күтәрү өстендә әле эшләргә кирәк. Татарстанның халык артисты Җәүит Шакиров та бүген Фидакар хезмәте өчен медаленә лаек булды. Җиде как күктә yüzәм бүген. Шуннан да бик шатлыклы, шундый көн. Яз айы беренчедән кояш елмая, һәм инде мин Аллага шөкер тагын бер стимул эшләргә, сәхнәгә килү безгә инде 40 елга якын, профессиональ сәхнәдә, шуңа күрә дә шактый хезмәт куелган, әле көч бар, дәрт ташып тора. Республиканың атказанган артист исеменә җырчылар Гүзәл Идрисова белән Ләйсән Гыймаевлар лаек булды. Театр артистларыннан бу дәрәҗәле исем Динар Хөснетдиновка бирелде. Әлмәт театр артисты сәхнәдә 12 ел. Ул безнең каналда тамашачылар яратып караган Ак чәчәкләр фильмында да төшкән иде. Кичкенәдән шигырьләр ятлап, нәфис сүз конкурсларында катнашып, бу һөнәргә максатчан килгән. Әни үзе кашандыр артист буларга хыялланган. Үзе була алмаганлыктан мине инде артист буларак күрергә тырышты. Шуңа күрә бу сәнгать юлына әни мине кертте дисәм дә ялгыш булмас. Бу әнинең теләге һәм әнинең васыятын үтим бүгенге көнгә кадәр. Камал театр артисты Фәннур Мөхәммәтҗанов та бүгеннән атказанган артист, аның өчен икләтә бәйрәм. Тантана туган көне белән туры килде. Тамашачыларыбыз аны безнең каналның Алмаш сериалы аша да белә. Сәхнәдә 11 ел китте бу ел. Бәяләүләр өчен әлбәттә бу инде бик кадерле дәүләт бүләге бит инде. Әлбәттә сөенечле вакыйга. Рәссам, музыка мәктәбе, иҗат үзәкләре укытучылары, композитор, артистлар 32 сәнгать әһленә дәүләт бүләкләре тапшырылды. Бик күп жанрларда әсәрләр язылды һәм фәнни эшчәнлегемдә китапларым да чыкты. Шушы күп кырлы юнәлешле эшне башкару әлбәттә җиңел түгел, минем өчен ул зур бәхет. Алар гомерләрен иҗат белән бәйли һәм һөнәрләренә тугры кала, тормышка матурлык исти, яңа төсмерләр белән байыта, хезмәтләре күз алдында. Бүгенге югары бәя алда югары үрәлешне этәргеч диләр. Гөлназ Сайфетдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.